إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хаклыкта барча мактауга бер Аллаһ гына лаеклы. Аны гына без бийеклибез, анардан гына ярдәм сорыйбыз. Анардан гына без гафу сорыйбыз. Һәм анарга гына без ялбарабыз, сыенабыз үзебезнең яман эшләребездән, тән белән кылган яман эшләребездән һәм җан белән кылган яман эшләребездән. Шулай кемне Аллаһ Субхана Тәала тугры юлга күндергән булса, һич кем дә ул тугры юлдан яздыра алмас. Һәм кемне Аллаһ Субхана Тәала адаштыруда калдырган булса, һич кем дә ул адаштырудан чыгара алмас. Шулай ук шаһадат итәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнлегенә һәм шаһадат итәм Мөхәммәд аның илчесе һәм кулы икәнлегенә. Аллаһ Субхана ва Тәала Гимран сүрәсендә 102-нче аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаха хакка туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһтан ди, тиешле курку белән ди, шул һәм ди вафат булыгыз һәм мусульман булган хәлегездә генә вафат булыгыз ди. Ягъни күферлектә булып вафат булмагыз ди, калмагыз ди. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. Ey кешеләр ди, куркыгыз ди Раббыгыздан ди. Ул сезне бар итте ди бер җаннан ди. Һәм бар итте ул җаннан ди, бар итте ди, сыңар бар итте ди. Һәм чыгарды шушы ике пардан ди күп ирләр һәм хатыннар ди. Һәм куркыгыз Аллаһтан ди, аның исеме белән сез сорыйсыз ди, мәрхәмәтлек сорыйсыз ди. Хаклыкта Аллаһ сезне күрүче, күзәтүчедер ди. Ниса сүрәсенең 1-нче аятында. Шулай Аллаһ Субхана ва Тәала әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаха ва кулу кауlan садидан, юслих лакум аъмалакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман юти'иллаха ва расулаху фақад фаза фаузан азима." Эй иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһтан ди, һәм сөйләгез, дөрес кенә сүз сөйләгез ди. Юслих лакум аъмалакум. Шушы очракта Аллаһ Субхана Тәала сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр ди, һәм гөнаһларыгызны ярлыкар ди. Һәм кем ди Аллаһка һәм аның илчесенә буйсынган булса ди, шул ди бик бик уңышка ирешкән булыр ди. Әл-Ахзаб сүрәсендә 71, 70-нче һәм 70-нче аятларда. Соңыннан فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Дөреслекдә иң дөрес сүз ул Аллаһ сүзе һәм иң дөрес юл ул безнең Мөхәммәд алейхиссалату вассалам пәйгамбәребезнең юлы. Иң яман эшләр ул яңалыклар. Чөнки һәр яңалык ул адашу һәм һәр адашу утта. Шулай үткән хутбабызны без калдырган идек Аллаһның исем сыйфатлары турында, шулай бит инде. Һәм Кул хуаллаһ сүрәсендә Аллаһ Субхана Тәала әйтә: "Кул хуаллаһу әхәд", әйт ул Аллаһ бер дигән сүздә шушы асма ва сыйфат та керә. Ягъни Аллаһ Субхана Тәала шушы Аллаһның иң бик күркәм исем сыйфатларында без аны берлибез. Һәм әйттек ничек без аны берлибез, үзгәртмибез, охшатмыйбыз кешегә, шулай бит инкар итмибез. Һәм ничек дип сорамыйбыз. Аллаһ Субхана Тәала әйтә: "Лейса камислихи шейъун ва хувас самиул алим" әйтә. Лейса камислихи шейъун, Аллаһка охшаш берәр дә юк. Һәм ул ас-самиъ аль-алим, һәм ул ишетүче, күрүче. Аның ишетүе, күрүе әйтик, югары. Безнең һәм мәхлукатлар күрешү һәм ишетүе күп түгел. Үзенә генә хас булган ишетү белән һәм күрү белән күрә Аллаһ Субхана ва Тәала. Менә хутбабыз инде гомумән шундый сүз булачак, бу ислам дине турында. Менә без барыбыз да үзебезне мусульман дип исәплибез һәм барыбыз да ислам дибез. Шулай бит инде. Безнең шариғатыбызда ислам дигән сүз ул бер яктан сәламәтлек була, сәлам, ягъни мир дигән белән урысча әйтсәк, һәм ал-истислам дигән. Истислам дигән сүз ул буйсыну, тапшырылу, полностью покориться менә, как теге менә Аллаһ сакласын безнең бересе менә әсирләп алса, пленга алса, шуның кебек була инде, полностью капитуляция була инде, урысча әйтмешләй. Аллаһ Субхана Тәала Имран сүрәсендә әйтә: "Инна ад-дина индаллаһи ал-ислам" ди. 19-нчы аятында. Аллаһның дине ул ислам ди.
Или әйтсәк, Аллаһның дине ул ислам гына мәгънәдә килә. Һәм бу гомумән ислам, то есть общий ислам белән, ислам гам дип атала инде. Бу ислам белән барча пәйгамбәрләр һәм барча илчеләр килделәр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва лакад баъасна фи кулли умматин расула ан иъбудуллаһа ва иҗтанибут тагут." Әйтә, без ди җибәрдек ди һәр ди кавымга ди илчене ди. Нәрсә белән җибәрдек ди? Бер Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз ди, һәм анардан һәм ваштанибут тагут һәм тагут дигән әйбердән ди ерак торыгыз ди. Тагут дигән әйбердән без әйттек, ул барча Аллаһка нәрсәгә гыйбадат кылалар, менә шушы тагут дип исәпләнә. То есть все, чему поклоняется, кроме Аллаха, это является тагутом. Бал корты 120 аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ибәрде һәр илчене һәм пәйгамбәрне шушы белән бер сүз белән генә аларга гына гыйбадат кылырга һәм ширк гамәлдән нәрсәкә ерак торырга. Лукман сүрәсендә менә Лукман дигән шундый аят бар Лукман сүрәсендә. Лукман үзенең улына әйтә нәрсәкә ди: "Я бунайя ла тушрик билла, инна ширка ла зулмун азим" ди. Эй улым ди, йомшак хәлдә әйтә Лукман үзенең улына. "Ла тушрик билла, Аллаһка тиңдәш кылма" ди. Инна ширка хаклыкта Аллаһка тиңдәш кылу ди, ин олы зулымлык ди, ин олы аламалык ди, ин зур аламалык ди үзенең улына әйтә. Менә һәм барча пәйгамбәр шуның белән килде. Барчасы да үрәттеләр үзенең гаиләләрен. Әмма инде Аллаһның әмере буенча кайсы берләрнең ата-аналары кабул итмәде. Кайсы берләрнең балалары һәм хатыннары алар артыннан иермәделәр. Атабыз Адам алейхиссалам беренче пәйгамбәр булды бит инде. Һәм анардан соң да булды пәйгамбәрләр. Нух алейхиссаламга хәтле шушы җир йөзендә дип әйтәбез, кешеләр арасында Аллаһка тиңдәш кылу булмады. Булды олуг гөнаһлар. Мәсәлән, беләбез атабыз Адамның бер улы Халил белән Бабил булган арасында булган инде көнләшү сәбәпле Халил Бабил ягыннан Бабил нәрсәгә эшләде? Халак итте Халилне. Олуг гөнаһ булды, шулай бит инде кешене үтерү. Әмма инде Аллаһка тиңдәш кылу булмады. Менә шушы Нух алейхиссалам вакытында нәрсәгә эшләделәр кешеләргә? Менә шушы шайтан кертте шундый нәрсәкә уйларына дип әйтәбез инде, Аллаһка тиңдәш кылуны. Ягъни Аллаһтан башка нәрсәкә ниндидер сыннарга, путларга халык гыйбадат кыла башлады. Һәм Нух алейхиссаламны инкар иттеләр. Хәтта аның үзенең хатаны белән балалары да инкар иттеләр. Һәм инде мәсәлән алык Ибраһим алейхиссаламны шулай бит инде. Исмаил алейхиссалам икесе дә пәйгамбәрләр булды. Исмаил алейхиссаламның әтәсе үзе сынга гына гыйбадат кылудан гына түгел, үзе путлар ясап сатадыр, Азыр дигән кеше. Аллаһ Субханаһу күрәсезме ничек сынады? Ничек сынады? Бу барча именно нәрсәкә дип әйтәсем килә. Бу безгә үрнәк, барча пәйгамбәрләр шуның белән генә килделәр көрәшергә. Аллаһка тиңдәш кылу белән генә көрәшү сәбәпле килделәр. Һәм инде ислам хас булган ислам ул безнең шәригатыбыз, пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам килгән ислам ул Коръәни Кәрим. Менә шушы һәм аның пәйгамбәребез тагын сүзләре ул шәригат. Монарга дәлил булып тора нәрсәкәй хадис килә, Ан-Нававиның икенче хадисе. Җибрил алейхиссалам килде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям дәрес сәбәпле машлый менә барча сахабалар җәмәгать утырганда сорады анарда: "Я Мухаммад, ахбирни ганил ислам" диде. Эй Мухаммад, миңа хәбәр ит, ислам нәрсәкә ул ислам диде. Ни өчен үзе бәлки Җибрил алейхиссалам белмәдеме, фәрештә белде. Кеше сыйфатында килде дә һәм сорады. Ни өчен? Үзләре арасында булган кешеләргә нәрсәкә дин өйрәтер өчен. Һәм пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтте: "Ал-ислам ан ташһада ан ла илаха илляллаһ". Әйтте, беренче ул нәрсәкә син дә әйтергә тиешсең ди, ла илаха илляллаһ ва анна Мухаммад расулуллаһ ва ташһада ан ла Мухаммад расулуллаһ. Беренчедән син ди нәрсәкә эшләтергә тиешсең ди исламда ди, Аллаһтан башка лаеклы зат юк дип әйтергә тиешсең ди, һәм Мухаммад аның илчесе дигән сүзне әйтергә тиешсең ди. Ва укимус-сала, икенчесе нәрсәкә намаз үтәргә тиешсең ди. Менә ва ту'тия закат бирергә тиешсең ди. Ва тасум Рамазан аенда ураза тотарга тиешсең ди. Ва тахуджил бейт иля ма истатa'та илейхи сабила ди. Һәм ди Аллаһ йортына хаҗ кылырга тиешсең ди, әгәр дә синең мөмкинчелегең булса ди.
То есть мында булды 5 аят инде. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах сүзе. Бу 2 булды уже. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммад Расулуллах ва туқимус саля намаз ва тасуму рамадан ва туту ва тахуджул бейт. И хам хаш кылу. Машуша 5 ислам нигезенең 5 баганасы. Машуның белән пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам килде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассалам ул араб телендә хатамун набиин, ягъни азакы пәйгамбәр. Анардан соң бәлки килә Иса алейхиссалам, әмма нәрсәкә ул пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам килгән шариатка иярә. Пәйгамбәрбездән барча бөтен шул шариат килми уже, хөкем килми. Килми. Һәм пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам бөтен гомере дәвамында булды тоже шушы бер генә сүз нәрсәкә Аллаһка һәм Аллаһ субхана тәала гыйбадат кылырга бер ялгыз гына һәм аның нәрсәкә үзенә, ягъни пәйгамбәр юлына иерүгә генә юлына дәгъват булды. Һәм инде аның да шушы үзенең әйтик инде абыйсы, дядясы булган, әтисенең абыйсы бит инде кабул итмәде. Һәм ул кыенсында һәр вакыт кеше бер барбызча без дә борчылабыз, әмма туганнарыбыз шулай бит инде күферлектә инсә, әгәр дә диндән каршы бер сүз әйтсә, бүтән югары хәлләр булса, безгә каршы шулай бит инде дингә. Һәм ул да кыенсынды. Һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: "Иннәка ла тахди ман ахбабта, валакинна Аллаһ яхди ман яшаъу ва хува а'ламу бил мухтадин." Хаклыкта ди син ди тугры юлга бастырмассың ди үзең яратканнарыңны ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Валакинна Аллаһ, ләкин Аллаһ кына дөрес бастыра кемне тели ди. Һәм ул белә ди тугры юлда булганнарны ди. Ягъни бездән бу аятта мәгълүм нәрсәкә була, бездән җиткерү генә. Бездән җиткерү генә. Әмма кешеләр басамы юкмы ул нәрсәкәдән, барчасы да бер Аллаһ субханаһу ва тәгаләдән генә. Чөнки Бакара сүрәсендә аят бар. Ла тақ фиддин. Ягъни диндә көчләү юк. Аңлашылдымы? То есть диндә кешене менә автомат тоттырып бит инде гафу итегез, или анда без теге менә ошо башын сәҗдәгә буйсындырып без аны нәрсәкә гыйбадат кылдыра алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки мөмкин алай кылдырырга, шулай бит инде. Захир ачык мәсьәләдә, әмма кеше үзенең гыйбадат калбы белән Аллаһ субхана ва тәала гыйбадат кылмый. Шуңа күрә кеше үзен нәрсәкә йөрәк белән аңлап, беренчедән калб гыйбадаты белән нәрсәкә тартылып дингә керергә тиеш. Дингә торырга тиеш. Шулай Аллаһ субхана ва тәала Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва ин угриду фама арсалнака алейхим хафизан. Инна алейка иллал балаг." Әгәр дә алар бурылсалар ди, монда инде Аллаһ субхана ва тәала пәйгамбәрбез алейхиссалату вассаламга эндәшә, обращаться итә дә, алар да әгәр дә ди бурылсалар ди, синең чакыруыңнан дингә ди, нәрсәкә ди? Һәм асылда ди, син ди аларга ди хафиз түгел ди. Хафиз ул, ягъни син аларның гамәлләре өчен син аларның гамәлләрен сакламыйсың ди, һәм алар гамәлләре өчен ди нәрсәкә ди сорау булмас синнән ди кыямәт көнендә ди. Синнән ди хаклыкта ди Аллаһ субхана, синнән ди җиткерү генә ди. Бу аятта әйтә Аллаһ субхана. Синнән ди җиткерү генә. Ягъни пәйгамбәребездән һәм башка пәйгамбәрдән нәрсәкә булды? Җиткерү генә булды. Әмма кеше инде Аллаһ субхана тәала нәрсәкә биргән акыл бирде һәм ихтияр бирде. Шулай бит инде. Акыл биргәч нәрсәкә кеше үзе уйлый, үзе фикерли. Үзе фикерли. Һәм инде шушы динне инкар итү, динне инкар итү нәрсәкәдә тора, аны шушы тәкәббүрлектә тора. Тәкәббүрлектә тора. Шуңа күрә инде ин олы гунах, менә шушы нәрсәкә дип әйтәм, иң олы гунахларның берсе ул тәкәббүрлек. Тәкәббүрлек. Чөнки дин исламны өйрәнер өчен анда дип әйтәбез инде зур теге ни кирәкми анда, зур гыйлем кирәкми. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам ул бөтен кеше өчен килде. Көтүче өчен дә килде һәм әмир өчен дә килде. Пророк алейхиссалату вассалам уршайт, он пришел как к обычным людям, пастухам, бедуинам, которые пасли скот, и также пришел к правителям, когда он писал свои письма правителям Египта, правителям Рима. То есть ислам имеется в виду, это такая религия, которая она легкая в понимании. Бисмилlah, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Biz o'tgan xutbalarda mana shusha narsaga bilan davomlasam kela, shusha xutbamizni Ixlos surasining 1-oyatini tafsir qildik. Shulay bit endi.
Һәм икенче аятында Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, Пәйгамбәребезгә әйтте, Аллаһу Самад ди. Ас-Самад дигән сүз ул мәгънәсе нинди була? Рус телендә әйтсәк, самодостаточный була инде, әмма инде тирәнрәк мәгънәсен аңлатсак, беркемдә дә мохтаҗ түгел һәм анарда гына барчасы да мохтаҗ. Беркемдә дә мохтаҗ түгел һәм анарга гына ялбаралар, барча сораулары белән, барча хаҗәтләре белән. Менә шушы Ас-Самад була. Шулай Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә икенче аятында, ләм ялид ва ләм юлад ди. Тудырмады да һәм тумады да ди. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааляны ярамый охшатырга ата-анага да һәм балага да. Аллаһ Субхану ва Тааля берәр-бергә дә охшаш түгел. Һәм инде монда аңлатыла бу аятта нәрсәкәй, тудырмады һәм тумады да дигән сүз Аллаһ Субхану ва Тааля ул сәбәп тә түгел һәм нәтиҗә дә түгел. Без беләбез, барча эшнең килеп чыгу Аллаһ Субхану ва Тааля шулай бар итте, безгә хөкем бирде бу дөньяда нәрсәкәй. Закон Аллаһы дип әйтәбез инде. Ул барча әмернең булуы нәрсәкәй сәбәп тора. Шулай бит инде, сәбәп булабыз һәм нәтиҗәсе була. Аллаһ Тааля теләсә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля шушы сәбәпне дә безгә бирә. Ата-ананы да бирә. Ата-ана безгә сәбәп бит инде. Һәм без нәрсәкәй, без нәтиҗә, без результат. Һәм безне дә бирә. Аллаһ Субхану ва Тааляга сәбәп кылучы да һәм нәтиҗә кылучы да. Һәм инде безгә, кешеләргә бер нәрсәкәй эшләргә булса, без нәрсәкәй сәбәп кылабыз. Шулай бит инде. Кайда булса, чыгабыз, нәрсәкәйдер булса да шөгыльләнәбез үз кулларыбыз белән. Аллаһ Субхану ва Тааля берәр-бергә дә мохтаҗ түгел. Аллаһ Субхану ва Тааля Ясин сүрәсендә әйтелә, кун фаякун ди. Аллаһ Субхану ва Тааля бул һәм ул булыр ди. Аллаһ Субхану ва Тааля берәр-бергә дә мохтаҗ түгел. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля барча бер җиңел. Һәм азаккы аятында Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, «Валам якул лаху куфуан ахад» ди. Һәм анарга да тиңдәш, һәм анарга да охшаш ди, берәр-бер дә юк ди. Ягъни ничек кенә безгә уебызга нинди генә Аллаһ Субхану ва Тааля нинди генә сыйфатта килсә, шулай бит инде Аллаһ Субхану ва Тааля берәр-бергә дә охшаш түгел. اللهم صل وسلم على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أقيموا الصلاة.